Казан үзәгендә менә шушындый шише тавы. Монда аларны капчыкларга салып алып килеп бушатканнар булса кирәк. Чөнки менә шушындый йыртылган капчык кисәкләре аунап ята. Бу шүп өе менә 1 елда 2 ел гына да түгел, 10 ел буе җыелган булса кирәк. Төрле төстәге пыяла шешәләр янында башка шүпләр дә очрый. Компьютер калдыгы да иске диванда. Бу урын сукбайларның сыену урынына да охшаган. Шешәләр юылган, этикеткасыз. Аларны монда шеше кабул итү пунктларыннан алып килеп бушатканнар дип фаразларга була. Моның чыннан да шулаймы икән, безнең иҗат төркеме булуын ошатмыйча яныбызга килгән һәм камераны үзенә юнәлтүгә үк качу ягын караган ападан сорадык. Ничего никакая не организация. Моннан узып йөрүче кешеләрнең дә әлеге шүп өеме эшен пошыра. Эттәр дә йөрей монда. Куркыныч балалар да монда йөрей. Шул инде. Я подавал, кстати, в этот народный контроль. Вот. И отписались то, что будут делать. Шүплек Әмәт магистрале урамына карап тора, элек капланган булган, хәзер коймаларны алганнар. Берничә ел элек бу урында бер агай пыяла җыю белән шөгыльләнгән. Аннары югала, ә шешәләре кала. Янына сукбай этләр оялый. Җирле халык аларны ашата. Экологларга мөрәҗәгать иттек, инспекторлар килде. Экология министрлыгы белгечләре бу закон бузуды. Административ штраф каралган. Юридик зат булса 100 000 сумнан башлана. Тик бу очракта әлеге закон бузучыны һәм бу урынның хуҗасын табарга кирәк. Хәзер без җир хуҗасын белер өчен Росреестрга запрос җибәрәчәкбез. Запрос килгәннән соң без җирнең хуҗасын чистартуга мәҗбүр итәчәкбез һәм аңа административ протоколлар язылачак. Бу эш берничә айга сузылырга мөмкин. 1 апрельдән Татарстанда чисталык 2 айлыгы башланды. Шүп өемнәре турында кайнар линия телефонына шалтыратып әйтергә була. Фәрүзә Мәҗитова, Азат Сәмигуллин, Яңа Гасыр каналы. Яз яхшы хәбәрләр алып килә. Яңа Гасыр каналында дөнья күргән җылы эзлиҗаннар фильмын кабат карарга телисезме? Күп санлы тамашачылар соравы буенча фильмның барлык серияләрен хәзер tnv.ru сайтында карарга була. Республиканың барлык төп хәбәрләрен, тапшыруларны һәм фильмнарны иң яхшы сыйфатта TNV YouTube каналында карагыз.